Исәнмесез, туры эфирда яңалыклар. Атнаның соңгы эш көне апрельнең исә 1нче көне алып килгән хәбәрләр белән сезне мин, Ләйсән Ханова таныштырмын. Ә хәзер төп темалар хакында кыскача. Прокуратура карары нигезендә шәһәрдә сөт продукцияларын тикшерә башлаячаклар. Чын сыер майын үсемлек мае кушылганнан ничек айырырга Гүзәл Шихапова ачыклады. Чаллыда язгы санитар чистарту 2 айлыгы башланды. Экологлар инде бүген үк шүплекләрне барлап рейдка чыкты. Томшыдан күл җыела. Чаллы ТВ Чудо дети үзәге белән берлектә телемарафон үткәрде. Апрель Тукай айы картиналар галереясында бик шагыйрьгә 130 ел тулу уңаеннан күргәзмә ачылды. Мин алдарга бик алай яратмыйм һәм бик тырышмыйм. Яратмаса да алдашырга туры килде. Безнең телерадиокомпанияда көлке көне уңаеннан кунакта пародия остасы. КАМАЗ бүгеннән атнасына 4 көн эшләячәк. 19 эш көне, аларның 15-е гадәти режим. Ә инде 4-се вакытлыча хезмәтләр өчен каралган. Моңа кадәр автогигантта апрель аенда 3 көнлек эш атнасы булыр дип планлаштырылган иде. Эш көннәрен арттыру заказларның бераз күбәюе белән бәйле диделәр безгә предприятиянең матбугат хезмәтендә. Февральдә КАМАЗ 14 көн, мартта исә 15 көн эшләде. Вакытлыча хезмәт әлегә автогигантның үз хисабына оештырыла. Республика прокуратурасы күрсәтмәсе буенча киләсе атнадан шәһәрдә сөт продукцияларын анализга җибәрәчәкләр. Белгечләр, җитештерүчеләр һәм кибетләрнең ишеген көтмәгәндә шакыячак. Бу республикада сөт продукцияларын ясаганда үсемлек майын рөхсәт ителгәннән артыграк куллануга бәйле. Әле кичә генә башкалада шундый бер оешманы 300 мең сумлык штрафка тарттылар. Иң аянышы, мондый продукт халыкның сәламәтлегенә зыянлы. Сыйфатлы сыер майын ничек сайларга, спиртларның составында нәрсә? Хәбәрчебез Гүзәл Шихапова ачыклады. Базарда майларның төрлесе бар, төсләре буенча да, бәяләре буенча, сыйфаты буенча да үзеңә кирәген сайлап алырга мөмкин. Соңгы арада шәһәрдәшләр майның сыйфатына зур игътибар бирә башлаган. Ну, чтобы оно не было желтым, таким слишком налетным. Артык сары булмасын, мин чын май алырга тырышам. Натураль продуктлар алам, спиртларда пальма майы кулланалар бит. Свежесть. Күз белән карап кына сыйфатын айырып булмый. Мин бәясенә карыйм, арзанрагын 240-230 сумлыгын алырга тырышам. Закон үсемлек майлары кушылган сөт продуктларын сатуны тыймый, әмма майның кабында составы турында мәгълүмат күрсәтелергә тиеш. Бу шарт һәр чакта да үтәлми. Күп очракта продуктның сыйфатын төсенә, бәясенә карап айырырга туры килә. Яхшы майлар кебат тора, спирт майлары юнрәк тора. Без тырышабыз яхшы майлар сатырга, яхшы майлар белән эшлибез. Клиентларыбыз күп. Мин үзем сатам яхшы майларны 270-280 сумнан. Спиртларны сатабыз 220-дән алып 240 кадәр. Әлеге сыер майының сыйфатын тикшерүче җайланма шәһәрдәге бер базарда гына бар. Шуңа күрә белгечләр сатып алучыларга акция вакытларында продуктларга аеруча игътибарлы булырга, майны алганда төсенә, исенә игътибар итәргә куша. Сыер майын пальма майы кушып ясыйлар ди халык, әмма чын пальма майының 1 литры 1000 сум тирәсе тора. Әгәр пальма майын кондитер өлкәсендә һәм сөт продукцияларын җитештергәндә куллансалар, майның бәясе артыграк та булыр иде. Чын пальма майында А, Е витаминнары күп, ул озак саклана. Әмма күп очракта җитештерүчеләр техник пальма майын куллана. Бу күпкә арзанрак, әмма зыяны зур. Маргарины, спреды появились. Маргариннар, спредлар Европада натураль продуктлар җитешми башлагач барлыкка килде. Аларда холестерин юк, әмма кеше сәламәтлегенә зыянлы трансгеннар бар. Агымдагы елда Чаллыда Роспотребнадзор идарәсенә азык-төлек сыйфаты назарланып, 4 кеше мөрәҗәгать иткән, шуның 2се сөт продукциясе сыйфатына кагыла. Нами специалистам было отобрано. Белгечләр бу майларның анализын алып лабораториягә җибәрде, әмма таможня союз регламентын бозу очрагы теркәлмәде, барысының норма буенча. Чынлыкта шәһәрдә таможня союзы кагыйдәләрен бозу очраклары күбрәк булырга мөмкин, әмма эшмәкәрләргә каникуллар игълан иткәннән соң күзәтчелек белгечләре планнан тыш тикшерүләр уздыра алмый, барлык җаваплылык эшмәкәрләр өстендә кала. Шулай да киләсе атнадан республика прокуратурасы күрсәтмәсе нигезендә сөт продукциясын җитештерүче һәм сатучы оешмаларда тикшерүләр башкарылачак. Кагыйдә бозган юридик затлар 300, шәхси эшмәкәрләр 30 мең сумга кадәр штрафка тартылачак. Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, яңалыклар. Бүгеннән пенсионерларның акчасы артты һәм бу 1 апрель шаяртуы түгел. Үзгәреш социаль пенсиягә кагыла. Ул нинди дә булса җитди сәбәп аркасында эшли алмый һәм нәтиҗәдә хезмәт пенсиясына хокукы булмаган кешеләргә бирелә. Апрельдән аларның акчасы 4%-ка индексацияләнә. Бу уртача 400 сум тирәсе дигән сүз. Нәтиҗәдә социаль пенсияның уртача күләме 8 мең сум тирәсе булачак.
Күлкі күні болса да, бүгін хәрби комиссариат қызметкерлері де бек жетті. 1 апрельден язғы шоқырылыш кампаниясы старт алды. 15 июльге қадар Россияда барлығы 155 мың кіші армияға кетешек. Бұл озған ел білен шалыштырғанда 5 мыңға көбірек. Шолдан есе 476 егіт солдат қалдына. Оларының көбісі шыфлық шәсларында қызмет етешек. Егітлерінің бірінші түркімін армияға май бейрамлерінен соң ұзатышақлар. Бүгіннен республикада санитар 2 айлық башланды. Апрель һәм май дәвамында ишек аллары, яшел зоналар, парклар һәм скверлар шуп-шардан орындырылачак. Урман һәм яр буйларын чистартуга да шулай ук зур игътибар бирелә. Экология министрлыгы хезмәткәрләре инде бүген үк шуп өемнәрен барларга киреште. Данная свалка образовалась буквально недавно, так как 2 недели назад проводился такой же рейд, данной свалки еще здесь не было. 65-ші микрорайон янында мұнды шүп үйімлері жетерлік. Отна сайын яңалары барлыққа келе. Шәрдәшләр балалар уенчыкларында, түзіліш қолдықларында береге кетірі. Білгішлер бұл участокны фотоға түшіріп, кадастр картасы бойынша хужасын белгілей. Если собственник земельного участка является физическим лицом. Әгәр жер хужасы физик зат икән, аңа карата административ чаралар кулланыла. Әгәр территория башкарма комитетка карый икән, шуп шарны чистартырга кушабыз. Штрафның бәясе 1,5 миллион сумга кадәр. Экологларга гади халык та ярдәм итә ала. Моның өчен билгеле бер урынны фотога төшерү дә җитә. Әлеге сурәтләрне интернетка «Эковесна» хэштегы белән урнаштырырга кирәк. Необходимо будет фотографировать свое активное участие. Актив катнашу сорала, шимбә өмәләреннән җыештыру вакытыннан сүрәтләрдә кабул ителә. Иң актив катнашучыларга махсус бүләкләр тапшырачакбыз. Бүгеннән алып 31 майга кадәр республикада оператив штаблар эшләячәк. Һәр оешма билгеле бер территория өчен җаваплы. Шәһәр күләм шимбә өмәсе исә 23 апрельгә билгеләнде. Фәридә Сабирҗанова, Ксения Антонова, Дмитрий Рачеев. Яңалыклар. Муниципаль полиция хезмәтенә кешеләр җыю дәвам итә. Бу хакта матбугат конференциясында полиция башлыгы урынбасары хәбәр итте. Исегезгә төшерәм, Татарстанның Эчке эшләр министрлыгы җитәкчелеге тарафыннан җәмәгать тәртибен саклау өчен хезмәткәрләр җыю башланды. Чаллыда әлеге хезмәткә 152 кеше сорала. Хукук сакчысы булырга теләүчеләргә район хакимиятләренең кадрлар бүлекләренә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Шулай ук экраннарда күрсәтелгән телефон номерларына да шылтырату мөмкин. Мәктәп инспекторлары һәм участковыйларга ярдәмчеләр кабул итү төгәлләнгән инде. Әмма җәмәгать тәртибен саклау өчен 100 кеше кирәк. Алар полиция белән берлектә урамнарда патрульлек итәчәк. Мы берем на себя обязанность по обучению данных людей. Без бу кешеләрне укытачакбыз, аларны административ беркетмә төзергә, кешеләр белән эшләргә өйрәтәбез. Томшыдан күл җыела. Чаллы ТВ Чудо дети үзәге белән берлектә телемарафон үткәрде. Апрель Тукай айы картиналар галереясында бик шагыйрьгә 130 ел тулуы уңаеннан күргәзмә ачылды. Мин аларга бик алай яратмыйм һәм бик тырышмыйм. Яратмаса да алдашырга туры килде. Безнең телерадиокомпанияда көлке көне уңаеннан кунакта пародия остасы. День ипотеки в Набережных Челнах. Банки, застройщики, агентства недвижимости, страховые компании, пенсионный фонд и налоговая служба. 2 апреля ТДК КамАЗ. Вход свободный. 22 апреля. Концертный зал мэрии. Звезда шоу Первого канала «Голос» Наргиз. Внимание, садоводы! Уникальная мини-теплица заменяет дорогие теплицы из поликарбоната. Стоит в 5 раз дешевле. Выставка-продажа с 3 апреля с 9 до 15. ДК КамАЗ. Натуральные сливки. Настоящий сливочный пломбир. Хрустящая вафельная трубочка. Тонкий слой шоколада. Пломбир советский сливочный. Удивительное мороженое. Изготовлено Славицей. Узнавая о наших ценах, взлетает от радости. Квартиры в жилом комплексе «Крылатый» от 1 600 000 рублей. Сдача в марте. 78 24 32. 22 апреля. Концертный зал мэрии. Звезда шоу Первого канала «Голос» Наргиз. Магазины цветов и подарков «Веранда». Всегда свежесрезанные цветы, комнатные растения, а также игрушки, подарки и сувениры. Оформление свадеб, декор любой сложности. Доставка цветов и подарков. Работаем круглосуточно. Остановка «Центр», дом 4301 и остановка «Пединститут».
Сіз туры эфирда яңалыклар тапшырын карыйсыз, біз дәвам итәбез. Турак шартларын яхшыртырга теләгән шәһәрдәшләр борчыган сорауларын белгечләргә бирә алачак. Иртәгә, ягъни 2 апрель көнне КАМАЗ Мәдәният сараенда ипотека көне була. Бирдә күчемсез милек агентлыклары, төзүче оешмалар, именият, пенсия фонды, салым инспекциясы белгечләре, банклар катнаша. Кіру бушлай. Ипотека көне иртәнге сәгать 9-да башлана. Шолы ТВ телерадиокомпаниясы «Чуды дети» үзәге белән берлектә беренче тапкыр телемарафон үткәрде. Торы эфирда ул 3 сәгать дәвам итте. Анда җыелган акча менталь кимчелекле балалар өчен бинаны төзекләндерүгә тотылачак. Акча җыюдан тыш телемарафон тагын бер мөһим максатны күздә тотты. Бу хакта тулырак алдагы сюжетыбызда карагыз. И речь идет не только о деньгах. Мы хотели привлечь внимание всех жителей нашего города к чудо-деткам, имеющим диагноз аутизм. Менә ул тагын бер мөһим максат. Ауру балалар бар, алар безнең арада. Без ул сабыйларга һәм аларның ата-аналарына карата сабыр мөнәсәбәттә булырга тиеш. Тик кызганыч еш кына киресе килеп чыга. Күп очракта бу әлеге ауру турында белмәүдән килә. Проявляется в основном именно нарушением контакта с окружающими. Аутизм нигездә баланың тирә-юньдәгеләр белән элемтәсе булмауда чагылыш таба. Караш, хисләр контакты юк, ул сөйләшми. Ата-аналарда еш кына бала сөйләшмәгәнгә күрә табибларга мөрәҗәгать итә. Студияда психиатрлар, балалар табиблары, психологлар, шәһәр һәм дәүләт советы, дәүләт думасы депутатлары, дин әһелләре, аутист балалар үзләре, Ростислав һәм Данил. Чуды дети белгечләре ярдәме белән студияда ук имбир прәнникләрне бизи. Бу алар өчен гади кулинария гына түгел. Балаларның шул рәвешле игътибары арта. Алар бүгенге көндә психоневрология диспансерында урнашкан вакытлыча шөгыль бүлмәләрендә дә төрле күнегүләргә йөри. Ростислав, ты нам скажешь, какие тебе еще занятия в центре нравятся? Мы знаем, что ты туда уже определенное время ходишь. Физра. Угу. Еще какое занятие? Вокал. Угу. Еще чем ты занимаешься? И театральные образы. Надежды. Аутист балалар бизәгән матур һәм тәмле прәнникләр белән телемарафон дәвамында кунакларын сыйладылар. Данил белән Ростиславның үзләренә дә бүләкләр әзерләнгән иде. Снежана Донова һәм Евгений Васильев җитәкчелегендәге детский оптовый магазин балаларга сертификат бүләк итте. Сергей Акульчев җитәкчелегендәге Акульчев компаниясе исә татлы күчтәнечләр бирде. Калмыковлар гаиләсе аутист балалар проблемасы турында ишетеп кенә белми. Аларның 4 яшьлек кызлары Даша авырый. Инде 2 ел алар ПНДда Чуды дети үзәгендә дәвалана. Уңышларыбыз зур ди ана. Бер урында утырып турда читен булган кызчык студияда. Хәзер алар махсус карточкалар ярдәмендә аңлашырга өйрәнәләр. Мы стали более терпимы к остальным людям, к самим себе. То есть на первый взгляд, вот если нас окружающие, кто не знает, что Даша болеет, осуждают, считают, что невоспитанная девочка, прыгает, бегает, маму не слушается. На площадке можем подойти к ребенку, начать его обнимать. Другие мамы оттаскивают нас. Телемарафонда аутист балаларны укыту проблемасына да зур игътибар бирелде. Белем бирү стандартлары нигезендә инвалидлар да гадәти мәктәпләрдә уку, бакчаларда йөрү хокукына ия. Шолыда яңа ачылган бакчаларда аутист балаларны кабул итәләр. Чираттагы этап мәктәпләр. Тик моңа зур әзерлек кирәк. Чуды дети үзәге ачылу аны тормышка ашыруда ярдәм итәчәк. Эта программа как раз и рассчитана на то, что... Программа инклюзив белем бирүне башлауны күздә тота. Тик без зур әзерлек белән килергә тиеш. Мәгариф турындагы закон инклюзив белем бирүдә тьюторлар булуны күздә тота. Ул әзерлекле булырга тиеш. Ул баланы мәктәпкә, җәмгыятьтә һәр кайда озатып йөри, ярдәм итә. Программа инклюзив белем бирүне башлауны күздә тота. Тик без зур әзерлек белән килергә тиеш. Мәгариф турындагы закон инклюзив белем бирүдә тьюторлар булуны күздә тота. Ул әзерлекле булырга тиеш. Ул баланы мәктәпкә, җәмгыятьтә һәр кайда озатып йөри, ярдәм итә. Аутист балаларны дәвалауда иң мөһиме аларны мөмкин кадәр җәмгыятькә якынайту, социаль тормышка әзерләү. Чуды дети дәвалау үзәге нәкъ шуның белән шөгыльләнәчәк тә инде. 46-47 номеры һәр вакыт гамәлдә булачак. Анда һәркем забота сүзен язып, үзе күчерергә теләгән сумманы күрсәтеп, СМС хәбәр җибәрә ала. Бу игелекле йөрәкләрнең авыру балалар өчен бина төзелешенә ярдәме булачак. Самое главное, что мы сегодня в течение 3 часов смогли приблизить к вас, к хрупкому миру детей аутистов и их семей. И если вы их увидите где-то на улице, подумайте, как можно реагировать на поведение таких детей и чем вы можете помочь. Возможно, только добрым словом, поддержкой родителей. Лесен Ханова, Ленар Султанов, Дмитрий Рачев, Яңалыклар.
Телемарафон барышында СМС хәбәр җибәреп акча күчерә алмаган, тик шулай да балаларга ярдәм итәргә теләге булган шәһәрдәшләр безнең телерадиокомпанияга мөрәҗәгать итә ала. Редакциябызда үзәк өчен акча җыю максатыннан махсус тартма куелды. Бу минутларда Татар драма театрында да хәйрия спектакле бара. Аны Пушкин исемендәге лицей укучылары сәхнәгә куйды. Җыелган акча шулай ук бинаны төзекләндерүгә тотылачак. Яз килде, балаларның гардеробын яңартырга вакыт. Бүген инде урамда йөрү өчен резин итекләр, юқарак башлык, җиңелчә куртка кирәк. Бу балага хәрәкәтләнү өчен дә уңай. Ә инде апрельдә туганнарга үзенчәлекле бүләк тә ясарга мөмкин. Ничек итеп, бу хакта алдагы сюжетыбызда. Балалар кибетендә теләсә кайсы яшьтәге кыз һәм малайларга кирәкле товарларны табып була. Бердә сезонга туры килүче эшләнмәләр бик күп. Резин итекләр, ботинкалар, курткалар, плащ һәм жилетлар, баш киемнәре. Ягымлы сатып алучылар кием булсынмы, уенчыкмы, нәкъ сезнең балагыз өчен кирәкле бүләкне сайлап алырга булышачак. Детский оптовый магазин сезне яхшы сыйфат, кулай бәяләр белән куандырачак. Бердә шулай ук яшь үзенчәлекләренә карап, уенчыкларда сайларга мөмкин. Төрледән төрле шалтыравыклар, иң кечкенәләр өчен акыл сәләтен үстерүче уеннар һәм китаплар, олрак балалар өчен конструкторлар, компьютерлар, логиканы үстерүгә юнәлтелгән уеннар. Шулай ук сатып алучылар игътибарына коляскаларның төрле модельләре, автомобильгә махсус утыргычлар, кроватьлар, сабыйны ашату өчен урындыклар, башка бик күп товарлар да тәкъдим ителә. Сатуда шулай ук бүләк сертификатлар да бар. Нәкъ менә аларны кибет җитәкчелеге менталь кимчелекле балаларга бүләк итте дә инде. Шул рәвешле телемарафонга Чудо дети үзәге төзелешенә ярдәм булды. Лесенханова, Елена Камалова, Дмитрий Рачеев. Яңалыклар. Апрель Тукай айы шәһәрдә бөек шагыйрьнең тууына 130 ел тулу уңаеннан чаралар бүген үк башланды. Картиналар галереясында рәссам, скульптор, график, Чаллы рәссамнар берлеге рәисе Факил Гайфетдиновның шәхси күргәзмәсе ачылды. Аның сәнгать әсәрләре арасында Тукай иҗаты аерым урынны били. Рәссамның аңа багышланган берничә эше бар. Нәкъ шуңа күрә дә күргәзмә бөек шагыйрьгә багышланды. Факил Гайфетдиновның эшләре арасында иң түрдә Габдулла Тукайга багышланган картина тора. Ул әле яңа табадан төшкән рәссаманы кичәгенә язып бетергән. Тукай Лермонтов һәм Пушкиннан өйрәндем дигән, шуңа да картинада бөек поэтлар, Кәҗә белән Сарык, Суанасы да урын алган. Гомумән рәсемнәрдә бик күп темаларга игътибар бирәм ди Факил Гайфетдинов. Авыл темалары монда минем башка табигать, авыл күренешләрен табырга була. Аннары география менә монда бу күргәзмәдә киң, чөнки монда Башкортстан территориясендә эшләнгән эшләр дә бар, Алабугага багышланган эшләр бар, Мамадышка, үземнең авылыма багышланган эшләр бар. Бабам сугышта үлгән бабама багышланган эш бар. Язучы Факил Сафин күргәзмәгә кунак буларак кына түгел, портретта сурәтләнгән герой буларак та килгән. 2 көн дәвамында 2 сәгать утырып тордым ди ул. Нәтиҗәсе сөендергән. Рәссам язучыны икенче яктан ачкан. Бик авыр икән утырган кешегә. Художникларга нәрсәдер инде. Инде Факил Фатыш билимчә ул миндә ниндидер бер образ күрде һәм шуны ясады. Үзенә күрә шактый гына бу дөньяда яшәгән, ниндидер уе, гаме бар һәм ниндидер бу дөньяда нәтиҗәле эшләр эшләгән бер шәхес сымак күренде ул миңа. Күргәзмә бер ай дәвам итәчәк. 1 майга кадәр шәһәрдәшләр Факил Гайфетдинов иҗаты белән картиналар галереясында таныша алачак. Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, Яңалыклар. Көлке көне уңайыннан телерадиокомпаниябызда бүген кызыклы кешеләр кунакта булды. Шуларның берсе Алсу Фаракшина. Үзен ул татар эстрадасының беренче хатын-кыз пародисткасы дип таныштыра. Күңел радиосының туры эфирында ул тыңлаучыларны башта согаерга, аннан исә елмаерга мәҗбүр итте. Ник булмадык, иркәләбез, мин сандугач, сине кайын. Ул Венера Ганиева, Әлфия Авзалова, Зөлфия Шакирова, Иркә Ландыш тавышлары белән җырлый. Туры эфир студиясы диджейлары Гөлия белән Зөһрә Алсуны 1 апрель уңаеннан тыңлаучыларны җиңелчә алдап алырга кыстады. Биремне башкарып чыкты Алсу, әмма тормышта мондый адымга бармыйм ди артист. Мин алдарга бик алай яратмыйм һәм бик тырышмыйм. Мин алдаганнарны яратмыйм.
Бүгін қызлар инде шойтырып, мені әзірек ауларға маташтырдылар, әзірек шалтыратты, мен әмәдәләке менің анасың ғафуйтынды, метем, ғафуйтығыз деп. Бірсі құтладым юбилейі білен. Алсу Фарақшына Татар эстрадасына радио алып барушысы Гүлназ Сафарова образы аша килеп керде. Ашык йөзле, юморга бай Алсу яшь артист җырчыларны гына түгел, ретро тавышларны да башкара. Хәзер Татар эстрадасында 1000-нән артык җырчы бар. Шуңа күрә инде 1000-дә җырчы булганчы, инде мин лучше Татар эстрадасына беренче хатын-кыз пародистка булам дидем дә, инде дөресен әйткәндә эшкә керештем. Мактау сүзләре белән бергә критиканы да еш ишетергә туры килә ди Алсу. Әйтәр $1000 түгел, һәрберсен ашарга, ошамаска акчаны түгел. Инде һәрберсен үзем вкусым. Кемгәдер мин ашыйм, кемгәдер инде мин ашамыйм. Мин инде анда берни эшли алмыйм. Иң мөһиме, яраткан эшем белән шөгыльләнәм ди ул. Тамашачыларга яхшы кәеф бүләк итүдән үзе дә ләззәт таба. Бу минем күңел халәтем дисәң дә була. Бер яктан мин бу һәрбер эштән үзең канәгать булырга тиешсең. Сүз уңаеннан Алсу хәзер Чаллы кызы. Чаллы килене дөресрәге. Аккалабыз сәхнәләрендә аны еш күрергә мөмкин булачагына ышанып калабыз. Фәридә Сабирҗанова, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Яхшы кәефегез киләсе көннәрдә дә саклансын дигән теләктә. Мин Лейсан Ханова сезнең белән саубулашам. Киләсе атнада очрашырбыз. Исән-имин булыгыз.